анда. Selam güzel. Ой, сәлем. Қонақлар бар екен бүгін. Кіріңіз әйдәгіз. Әйдәгіз кухняға. Әйтик, bir kişide bulmağın oturada o'zingiz bilan qolasız dey. Ham sizning bilan bir kitap var. O kitapning ismi Оқ шәшәкләр. Siz kinoteatrda beklanib qolgansiz. Ham kun bo'yi birgina kino ko'rishyapsiz. O kinoning ismi Титаник. Almıştır yazılar akışlarını. O'z oldidan ketar. Sen dengizda bir yaxtida, u yaxtining ismi nechuk? Хыялым яхтысы. Син хыялым бақшасы күндәт төшемә кергән. Тылсымлы булган уйлардан якты киләчәк күргән. Yaratgan rизыгың? Балык яратам мин бик. Десерт. Әнем ясаган, җыйган башта коен җиләге. Кунакларымны каршылатырган фирменный меню. Гусь по-уразовски һәм манты. Ни өчен по-уразовски? Чөнки мин аны үз рецептым белән эшләгән идем һәм без аңа тапшыру төшергән идек. Шуңа күрә ул халыкка шулай кирип калды. Кайсы концерттан син хәтереңдә йыелып калды? Улым программасы иде ул. Казандагы булган концертыбыз. Ни өчен дисәгез, анда безнең Самирыбызга нәкъ 1 яшь иде. Ул без аны кулга тотып чыккан идек. Бик истә калды. Ерак ата-бабаларың арасында чит милләтләр бармы? Юк, минем ата-бабаларым арасында беркемдә чит милләтләр юк, барысы да үз безнекеләр, үз милләт кешеләрбез генә. Балаларга йомшагын күп ничек дәшәсең? Элларига Илләли дип әйтә идем кичкенә чагында. Камилюшка инде ул, Мәмилюшка, Самир, Самика, Мәмика дип әйтәбез инде теге. Кичкенә әйттереп, Кояшларым дип әйтәм. Хыдаемның нигә бергәләп җырлыйбыз? Хыдаемның бүләге уны сөеп туймас газиз балалар яратылып яши бик бәхетле ата-аналар. Сиңа эшләнгән иң зур сюрприз? Миңа эшләнгән. Искә төште. Кичкенә чакта инде төнлә шундый хыял белән ятып йокладым. Иртән торгач, бәрәңге җыясы бар иде. Иртән сагат 10:00-да уянып торсам, бакчада бәрәңге калмаган, барысын да җыеп куйганнар. Иң кирәкле косметика? Туш. Йокы алдыннан эшлисең? Йокы алдыннан гадәттә юынам, душ керәм дә йоклыйм. Син бер качанда нәрсә киешәсең? Кыска шорты. Киемдә син яраткан стиль? Күбрәк костюм, шалбар, шундый күлмәкләр, рубашкалар инде. Ял көне нәрсә киеп йөрисең? Ял көне мине пижамада күреп була иде. Яшьлек гүзәлгә нинди киңәш бирдең? Укырга Һәм 100 тапкыр тагы да укырга. Җырчы булмасаң кем булыр идең? Җырчы булмасам, бәлки юрист булыр идем. Я журналист булыр идем. Син яраткан ил? Россия һәм Россиядан тыш чит ил булса инде ул Таиланд. Тик шикләнә, юкка ышанып ялгышка юлын куйсаң, өмет итәм мин очратырга беренче сөйгән ярны. Нинди сериалның эпизодларында төшәр идең? Санта-Барбара искә килеп төште. Гел шунда буласым килә, иченә кереп, Сиси Капвелга берәр сүз әйтәсе килә. Сез Илдар белән 15 ел бергә мәхәббәтне ничек сакларга? Бер-береңне аңлап, бер-береңә юл куярга.
Балалар үсеп, үз тормышы белән яши башлагач, Илдар белән нәрсә эшләячәгебез хакында уйлаган булдымы? Дөресен әйткәндә, әби-бабайлар булып йөрербез дип уйлап куйган чаклар еш була. Шулай булсын, амин. Кеше белмәгән ниндидер талабыңыз бармы? Әйтимме? Беләсезме, мин кемгәдер авыр булса, кемгәдер дәваланырга кирәк булса, өйдәме ул, эштәме, мин һәрвакыт тиз рәвештә медсестра була алам, врач була алам, укол да сала алам. Күңелемдә мин тормышка ашмаган табиб. Синең начар гадәтең? Баш кашыйм мин кеше белән сөйләшкәндә, интервью биргәндә. Үзең турында ике хак һәм бер ялган мәгълүмат. Ашаган саен тешне тиз тартам. Минем 3 балам бар. Мин сәхнәдә 17 ел. Беренчесе димәк кеше хисаплы ялган. Әйе. Җырны яхшырак башкару өчен 3 киңәш. Беренчедән салкын су эчмәскә, икенчедән ялын аяк йөрмәскә, өченчедән семечка ашамаска. Әлеге бүгенге тормышыңа нинди исем бирер идең? Аллага шөкер дигән исем бирер идем. Дәвамына. Барсы да яхшы булыр, Алла бирсә. Әнинең кайсы киңәшен син балаларыңа да әйтәсең? Кешене рәнҗетмәгез, кешегә авыр сүз әйтмәгез, сабыр булыгыз. Синең иң яхшы ялың? Ой, иң яхшы ялым минем гаиләм белән, балаларым белән табигатькә чыгып, бәрәңге пешереп ашарга шунда учакта. Үзең генә кайда булырга яратасың? Маникюр салонында. Яраткан мультфильм геройларын? Крэш белән Эдди. Ни өчен алар? Чөнки алар безнең Камила белән Самирга охшаганнар. Кыймакны майламыйча булмый, шуңа күрә иң тәмне, бәрәкәтле майы белән майлап җибәрсәк, яхшы булыр. Менә элеккечә әбекәй шулай итеп майлый иде безнең кыймакны. Сыйлыйм әле сезне. Булды.